татарлар яшелчә ашамаган ди. Демәк, сез татарлар яшелчә ашамаган дигән фикерне кире кагырга теләдегез. Кызыксындык да, и менә Каюм Насыйрины тәрҗемә иткәч күренә, что ашаганнар. Яшелчә дә, җиләк дә. Витаминнар. Ун рецепт пловның төрле, сусыз пешерелә торган плов, баклажаннар белән пешерелә торган плов, тагында менә. Ул заманда баклажан булганмы? Булган, анда беләсезме, нәрсәгә абып торады, шпинат белән даже рецептлар әле бар. Аннан варенье. Менә кызык булды, ничек варенье пешерергә. Анда язылган Каюм Насыйри, чтобы җиләкләр бөрешмәсен, шия җиләкләре. Согын бузылган шиядән чыгарасың да, и сиропны, вареньены шул сокта пешерәсең диелгән. Әйдә, сез әйткән яшелчәләрдә, сез әйткән экзотик фруктларда алар чыннан да алган. Чыннан да татарлар бик аралашып, бик матур иттереп, бик бай иттереп, бик күңелле итеп яшәгәннәр. Гәрчә балаларның менә аш-суларыннан бик нык күренеп тора. Сауда өлкәсендә алдыңда беренче булган татар халкы нинди илләргә генә җөрмәгәннәр, караван юллары кайсы тарафларына барып җитмәгән. Шул рәвешле баклажаннар да кайткан, лимоннар да кайткан, шафраннар да не булган, һәр төрлесе булган өстәлдә. Большой экскурс. В 1871 году он выпустил календари, которые представляли из себя журналы «Альманахи». Выразить искреннюю благодарность, Асия Витальевна, вашему институту,